Исәнсез хөрмәтле моң санлыгы сәхифәсе тамашачылары. Эфирда 100-нче юбилей сәхифә. Һәм без сезнең белән Алтай якларына барып кайтырбыз. Алтай халкының музыкасы тау гөрләвекләреннән, шарлавыкларыннан, кош сайравыннан, марал җәнлеге үкерүеннән чыккан тавыш. Ул музыка үз эченә табигатьне сеңдергән. Инде Алтай музыкасында җайдакның камчы сызгырганын, кам уйнаган дүңгер тавышын, кыргый бүре улавын, кабарга исемле җәнлек тавышын ишетергә була. Без бүген Алтай халкының Икили дип исемләнгән музыка уен коралы турында сөйләшербез. Икили Алтай халкының кыллы, сызгычлы милли уен коралы. Әлбәттә, мондай уен кораллары күрше халыклар белән, күрше төрки халыклар, күчмә рәвеше белән яшәүче халыкларның уртак уен коралы. Дөресрәге, тугандаш уен коралы. Мисал итеп китергәндә, әйтик, Тыва халкының Игил музыка уен коралы, охшаш уен коралына охшаш. Аннары Монгол халкының Маринхур музыка уен коралына охшаш, уртак тугандаш уен коралы. Аннары бар Хакас халкының дигән музыка уен коралы. Менә бу барысы да тугандаш музыка уен кораллары. Төзелешенә килгәндә, төзелеше әйтеп иткәндә, бу уен коралының озынлыгы 1 метр чамасы тәшкил итә. Корпусы төрле формада була. Күпчелек корпусы овал формасында, мәсәлән, тамчыга охшаган уен кораллары бар. Декасының өстен гадәттәгечә төрле хайваннарның тирисен тарттыралар. Дөя тирисе булырга мөмкин, кыргый кәҗә тирисе булырга мөмкин. Бу тире резонатор функцияларын көчәйтә һәм инде музыка уен коралының тавышы яңгырайшлырак килеп чыга. Гадәттәгечә Икилида 2 кыл була. Без беләбез, Икили 2 дигәнне аңлата. 2 кыл. Икили музыка уен коралын карагай агачыннан ясыйлар. Мондый агач түбәндә, дымлы җирдә, кояш кимерәк төшкән җирдә үсәргә тиеш. Чөнки мондый агачның резонатор мөмкинлекләре югарырак, тыгызрак агач. Соңнан агач кәүсәсеннән уен коралын формалаштыралар, артык җирләрен кисеп алалар, чыкыйлар. Мондый ясау долбленка дип атала. Соңнан шушы уен коралының формасын кайнаталар. Суда берничә сәгать кайнаталар. Чөнки кайнатканда карагай агачының сумалалары чыга һәм мондый агач кимерәк ярыла. Соңнан бу агачны берәр атна киптерәләр, җилдә, күләгәдә киптерәләр һәм өстенә җуеш тирене тарттыралар. Җуеш тирене соңрак ысылап төтендә киптерәләр. Киптергәч, музыка уен коралы шундый кызгылт күрән төскә керә. Шундый матур табигать төсендә була. Әле бу уен коралының сызгычы да була. Сызгычны тал агачыннан, сәрви агачыннан һәм шулай ук шомырт агачыннан ясыйлар. Сызгычның үзен атның ялыннан ясыйлар. Атның ялын сымала белән ышкыйлар, бу инде тавыш чыгару өчен кирәк. Гомумән Алтай халкы сызгычны, Алтайда сызгычны я дип атап йөртәләр. Гадәттә, милли музыка уен кораллары турында халыкта төрле легендалар яшәп килә. Һәм Алтай халкының Икилида турында да шундый легендалар бар. Күпчелек очракта бу легендалар башка күрше халыклар белән уртак, охшаш, иштәлеге бер. Менә кайберсен легенданың берсен сезгә дә җиткерим әле. Икилида иң беренче булып уйнаучы егет ялгыш кына тау куышына барып әлегә. Тау эчендә ул ия күрә, ия кеше кыяфәтендә була һәм шушы ия егеткә уен коралын бирә. Ләкин әйтә, син уйнап туйгач, бу уен коралын миңа кире кайтарырсың ди. Егет уйный һәм ялыка. Инде иягә уен коралын кайтара да һәм тау арасыннан, тау куышыннан чыга. Чыккач ул аңлап ала. Тауда
тау арасында берничә ел утырган икән, берничә ел уйнаган икән. Шуннан башлап ул сәяхәт итә башлый, әкиятче, дастанчы булып китә. Һәм инде ул икили уен коралында төрле дастаннарны халык хәтерен җиткерүче була. Менә шундый кызыклы легенда. Икили музыка уен коралы ул гөслә кебек. Икилидә дә халык хәтерен җиткерәләр. Халыкка булган хәлләрне, шәхесләр турында сөйлиләр. Икили музыка уен коралында тамак белән җырлауда кулай. Без аны кизләү дибез. Шулай ук әле ул илаһи музыка уен коралда. Чөнки аның ярдәмендә ияләр белән аралашалар, ияләрдән ярдәм сорыйлар. Инде кылның берсендә көй уйнасалар, икенче кылы бурдон функциясын үти. Бармаклар белән музыкантлар тиз алыштырып бармакларын төрле бизәкләр ясыйлар. Һәр халыкка үзенә хас төрле бизәкләр. Икилидә бары тик ир атлар гына уйный. Алар аякларын бөкләп утыралар, уен коралын туры тоталар һәм традицион музыканы уйныйлар. Инде әйтергә кирәк, икилдә уйнаган көйләр гадәттә бер октавадан артмыйлар һәм югары түгел, алар күбрәк табигатьне чагылдыра, табигатьтәге төрле тавышларны чагылдыра. Һәм ике кыл кварта югарылыгына киләнелә. Хәзер әйдәгез инде икили тавышында тыңлап китик. Бездә кунакта яшь музыкантлар, алар Чурос Гуркин исемендәге музыка көллияте студентлары Айсур Нонуков икилдә уйный һәм Чурикинов Әжәр ул топшурда уйнаячак. Без Роман Владимирович Саланхановның Сәях исемле көен тыңлап китәбез. Бу көй ат чабуның бер ысулын чагыштыра. Егетләр, рәхмәт итегез. Зур рәхмәт, егетләр, чыннан да уен коралын тыңлаганда ат чабуы күз алдына килә. Инде икили музыка уен коралы Алтайда кызыксыну, зур кызыксыну уята. Беренче чиратта Алтай халкының үзләрендә
Инде бу уен коралына елдан-ел күбрәк музыкантлар, балалар өйрәнәләр. Бу бик шатлыклы күренеш. Инде шушының белән без сәхифәне төгәлләрбез. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.